бер генә ел түгел, әллә ничә ел мин иремне газаплап яшәдем. Мин аны хәзер әйтәм, ачык итеп әйтәм, чөнки мин нишләптер уйлыйдым, ирем мине бәхет итәргә тиеш дип. Һәм хәзер яши мин барыбер бит инде аңладым. Мәйтәм, үзең бәхетле итә алмасаң, сине ирең дә бәхетле итә алмый. Бер кеше дә зур камераның беркем бәхетле итә. Чүлеп әйтегез әле барлык хатын-кызларга тагы бер кабатлап шушы фразаны. Үзеңнең эчеңдә гармония таба алмасаң, үзең дәвалый алмасаң психологик яктан, ирең бер нәрсә эшли алмый. Син гаиләгә бәхетле килеш кирип килергә тиеш. Ирең дә шулай, хатын-кыз да шулай. Менә шул очракта гына сез бергәләшеп, ниндидер тагын бер матур бәхетле гаилә тудырырга. Хатын-кыз ир-атны бәхетле итәргә тиешме? Беркем дә бер кешене бәхетле итәргә тиеш түгел. Юк, шуңа күрә һәрбер шәхес үзен карый психологик яктан. Тагын бер ысул белән, гаиләне озаграк, җылы мөнәсәбәттә тотар өчен шушы ир белән хатын арасында кочаклашырга кирәк.